Дуслар, сездә минем кебек бәйрәмнәр якынлаша башлагач, нәрсә бүләк итәргә соң дип баш ватасызмы ул? Ә инде кайсы бәйрәм чәчәк бәйләменнән башка үтсен ди? Бүген без сезне тәмле бәйләм ясарга өйрәтәбез. Бездә кунакта Питрәш кызы Альмира Фәйзуллина. Сәлам, Альмира. Сәлам, Аяз, бу сиңа. О, бигрәк тәмле бәйләм. Альмира, син моны үзең ясадыңмы соң? Әйе, әлбәттә. Минем әниемнең тиздән туган көне җитә. Мине дә мондый бәйләм ясарга өйрәт әле. Әйдә, Безгә моның өчен нәрсәләр кирәк була? безгә кирәк була конфетлар, органза, скотч, ике яклы скотч, кайчы, шәй. Димәк, безнең бәйләмебез конфеттән була, яме? Әйе, Эшне нәрсәдән башларга? без алабыз конфетларны, һәм алабыз таяклар, алабыз клейны. Һәм менә монда ябыштырабыз. Мондый үзенчәлекле бәйләмнәрне син кайдан ясарга өйрәндең соң, Альмира? Мине интернет шилтәреннән күрдем дә, үземнән ясап карысым килде. Ә беренче бәйләмеңне нәрсәдән ясадың? Мин аны ясадым конфетлардан, носкидан һәм исле май белән. Шәп, аны кемгә бүләк иттең? Мин аны әтигә бүләк иттем. Әтиңнең туган көне яме? Әйе, Ә үзең нинди бәйләмнәр яратасың? Чәчәк бәйләменме, әллә тәмлесенме? мин яратам катнаш бәйләмен. Анда конфетлар да һәм чәчәкләр дә бара. Менә без кайнар клей белән менә булай ябыштырабыз менә бу таякка. Дуслар, кайнар җилем белән эшләгәндә бик сак булыгыз. Альмира, син бит әле беренче каналда була торган «Лучше всех» тапшыруында кунак булып кайттың. Сине хәзер Питрәштә генә түгел, ә башка җирләрдә дә таныйлардыр инде. Әйе, әлбәттә таныйлар. Ә тәмле бәйләмнәр ясаудан тыш тагын нәрсә белән шөгыльләнәсең? Мин спортивный гимнастикага йөрим. Мин бик яратам рәсем ясарга. Һәм шигырь сөйләргә. Хәзер мин сезгә сөйләп күрсәтәм. Туган тел. Дөньяда иң матур ил. Ул минем туган илем. Дөньяда иң матур тел. Ул минем туган телем. Балам, дип туган телдә эндәшә миңа әткән. Әнием дип әнкәемә мин туган телдә әйтәм. Туган телемдә сөйләшеп, яши мин туган илдә. Туган ил дигән сүзне дә әйтәм мин туган телдә. Әфәрин, Альмира, син эшләргә дә, сөйләргә дә бик оста икәнсең. Рәхмәт. Альмира, ә менә син туган тел турында шигырь сөйләдең бит? Сез өйдә нинди телдә сөйләшәсез? Без өйдә татар телендә сөйләшәбез. Альмира, син гимнастика белән шөгыльләнәм дидең. Анда нинди уңышларың бар? Минем бар медальләр һәм грамоталар. Күпме медальләрең? Әйе, күп. Без алабыз скотчны. Һәм ябыштырабыз кырыена шәйнен. Бер бәйләмне ясар өчен күпме көн кирәк? Әллә бер көндә генә ясыйсыңмы? Кайсыдыр букетны ярый ясарга көн. Бер көн. Әйе, кайсыдыр 2 көн. Ул зурлыкка карый димме? Әйе. Хәзер менә булай. Кырыйларны ябыштырабыз, димме? Әйе. Заготовка безнең килеп чыкты. Шәйне беркеттек, бәйләм килеп чыксын өчен тагын нәрсә эшләргә кирәк? Безгә кирәк аларга безнең конфетларны. Һәм менә булай Шыгарга кирәкме? Әйе. Аны скотч белән ябыштырасыңмы аннары? Әйе. Бәйләмебез бик матур килеп чыга. Без моны хәзер скотч белән ябыштырабыз да, матур кагаз белән турабызмы? Әйе. Һәм безне менә мондай букет килеп чыга. Бәйләмебез бик матур килеп чыкты. Сиңа киләчәктә уңышлар телим. Безгә кунакка килгәнең өчен зур рәхмәт. Сиңа да рәхмәт. Ә мин әниемә дигән бәйләмне ясауны дәвам итәм. Ә сез тапшырулар карый торыгыз.